Хайырлы иртә, туры эфирдә Татарстан яңалыклары, студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Татар телен укытуда уңыш казанырлык нинди яңалыклар бар? 11 күп профиль лицейнан махсус репортаж. Бүген халкыбызның сөекле композиторы Сара Гарип кызы Садыйкованың тууына 115 ел. Прививка ясатмаган һәм ковид вирусы белән авырмаган 60 яшьтән өлкәнрәкләр мәҗбүри изоляциядә. Ковид йогышы таралу сәбәпле 7 ноябрьгә кадәр ял көннәре игълан ителде. Эш урыннарында хезмәт хакы түләнә. Соңгы ярты елда прививка ясатмаган һәм ковид вирусы белән авырмаган 60 яшьтән өлкәнрәкләр мәҗбүри изоляциядә. Шулай ук җәмәгать урыннарына QR-кодсыз керү тыела. Элек мәйданы 400 квадрат метрдан артык сәүдә үзәкләре өчен генә булса, хәзер ул 150 квадрат метрга кадәр киметелде. Моннан тыш 18 яше тулмаганнар ялгыз гына өлкәннәрдән башка сәүдә үзәкләренә керә алмый. 15 ноябрьдән концерт театрларга, спорт сарайларына QR-кодларсыз керү бөтенләй тыела. Борынгы мәчетнең мәһәбәт манарасы ерактан ук маяк кебек юл күрсәтә. Балык Бистәсе районының Олы елга халкын һәм кунакларны каршы ала. Мәчетнең яңартылып ачылган тарихи мизгелләрен хәбәрчеләребез дә күреп кайтты. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Әлеге тарихи иман йорты 19 гасырда төзелгән. Әмма ни кызганыч, бу гыйбадәт йортында 100 елга якын дуга кылуны ишеткәннәре булмый. 2 ел элек ташландык хәлдә калган мәчетне төзекләндерә башлыйлар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хәерле көннәр барыгызга да. Әлбәттә, 140 ел элек безнең ата-бабаларыбыз белән монда нигез салган. Ул нигезне менә кайтардык һәм мин уйлыйм, безнең халкыбыз өчен, безнең динебез өчен бу мәчет бик күп файда китерәчәк. Ичке төзекләндерү эшләре төгәл күчерелмәсе белән эшләнгән. Икенче катта гыйбадәт залы берничә бүлмәгә бүленгән, манара нигезе ныгытылган. Ул нәкъ элек эшләнгәнчә итеп торгызылган. Агач баскычлар, зур тәрәзәләр калдырганнар. Заманында мәчет 50-60 ел эшләп ябылган. 1937 елдан төрле юнәлешләрдә хезмәт иткән. 1993 елда гыйбадәтханә итеп кайтарылган. Бик матур булган, бик Аллаһ рәхмәт яусын, эшләүчеләргә дә саулык бирсен. Бик әйбәт булды мәчетебез. Исән сау кайтып урнашты, бөтен авылыбызга безнең берни дә хәвеф кергән шушы мәчет аркасында. Менә бик әйбәт булды. Рәхмәт, президентка да рәхмәт. Халык аны күптән көтте. Җомга намазында беренче көнне үк буш урыннар юк. Икеләтә зур бәйрәм, чөнки борынгы мәчет 19 гасырдан ул килә 70%-ка сакланды. Аллаһа шөкер. Һәм соңгы 1-2 елда бу 3нче мәчет. Мәчетләргә Татарстанның мәдәни мирас статусы бирелгән инде. Иншаллах, мирас әле бер генә буынга хезмәт итмәс. Ләлә Зайнуллина, Айнур Вәлиәхмәтов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Кукмарада Татмедианың яңа филиалын ачу тантанасы узды. Хәзер районның барлык мәгълүмат чаралары бер мәйданчыкта. Тулы мәгълүмат хәбәрчеләребез репортажында. Тасманы кесүдән Кукмара районы тормышында яңа мәгълүмати бүлек башлана. Яңартылган 2 катлы бина. Аны хәзер Татарстанның тагын бер тулы телле тапшырулар ноктасы дип атарга мөмкин. Бик яхшы булган, бик сыйфатлы ремонт эшләре эшләнгән. Инде күп кенә менә җиһазландыра башлаган. Менә күрәбез яңа оборудованиелар, заманча. Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникациялар агентлыгы җитәкчесе Айдар Сәлимгәрәев барлык өстенлекләрне дә карап чыкты. Яңа шартларга бәя бирде. Это же место, где объединяется город, люди, обмен, публичный дискурс, где происходит и редакция наконец-то сидит в таких достойных условиях, куда не стыдно гостей звать. И, соответственно, и условия труда, условия жизни всегда меняются. И надо стремиться к хорошему. Здесь это стремление чувствуется. Редакция вакыйгаларның үзәгендә кайнаудан тыш, бинасы да шәһәр үзәгендә урнашкан. Анда ныгытып эшләр өчен барлык кирәкле җиһазлар һәм мөмкинлекләр дә бар.
Икенче кат телетапшырулар студиясы, радио чыгарылышлар, монтаж, архив, музей өчен аерым бүлмә. Менә шушы гасырга якын, саллы тарихы булган шул редакциябездә яңа дулкын, яңа сугыш булып, Кукмара телевидениесе ачылды. Яңа мәгълүмат кыры, яңа төр хезмәт, яңа кадрлар барлыкка килде, коллективыбыз яшәрде. Яшәр инде ул картаю дигән сүз түгел, димәк без әле алга барабыз, үсешкә барабыз дигән сүз. Яңа мәгълүмат үзәгендә бер мәйданчыкта Кукмара 24 телекомпаниясе, Кукмара авазы радиосы һәм инде күптән халык күңелендә аерым урын алган Хезмәт даны газетасы эшләячәк. Алия Галиуллина, Елизавета Жукова, Ринат Сахипгәрәев, Татарстан яңалыклары, Кукмара районы. Казан шәһәре Совет районының 11 номерлы 11 күп профилі лицейында татар телен нәтиҗәле һәм заманча укыту буенча семинарлар циклы башланды. Тулырак Фәннүр Хәсәнов язмасында. Татар телен укытуның заманча, кызыклы ысулларын кулланып, балаларның татар теле дәресенә игътибарын арттырып буламы? Мәгариф системасында татар телен укытуда уңыш казанырлык нинди яңалыклар бар? Чит телләр өйрәнүдәге тәҗрибәне татар телен өйрәнүдә ничек кулланырга? Семинарлар әлеге һәм башка бик күп сорауларга җавап бирәчәк. Укытучыларга һәр вакыт нинтер бер азык кирәк. Укытучыга үсәр өчен, үзен камилләштерер өчен гел нинтер мәгълүмат кирәк, яңалык кирәк. Һәм инде бу татар теленә кагылмый, бөтен фәннәргә кагыла. Безнең татар теле өлкәсендә эшләгәч, үзебезчә менә татар теле укытучыларына ничек теге нинди яңалыклар, нинди яңа алымнар, нинди теге нәтиҗәле, нинди үтемле чаралар бар. Менә шулар турында шундый бер чара оештыра булдык. Без гомумән бу эшлекне берничә ел элек башлаган идек. Безнең мәгалим дигән клуб бар. Без татар теле укытучылар белән бергәләп кичкенә компаниядә гына күрешеп, бер-беребез белән тәҗрибә белән уртаклашабыз. 2019 елда без Ачык университет өчен курс яздырдык, тулысынча менә татар телен заманча һәм нәтиҗәле укыту алымнары турында. Инде быел Казан мэриясе менә нинди чаралар үткәрә алабыз дигәч, туган телләр елы уңаеннан без үзебездән менә шундый чара тәкъдим иттек һәм Казан мэриясе җитәкчелеге моны бик теләп кабул итте дә, һәм менә шул чара буның нәтиҗәсе булып тора инде. Ягъни без бирегә Казан шәһәренең татар теле укытучыларын җыеп, бик шәп кенә, бик кызыклы спикерларны чакырып, үзләре ниндидер зур уңышка ирешкән инде, үз эшләрен бик яратып башкарган, балаларын татар теленә яраттырган, татар телен бик оста итеп укыткан төрле мәгалимнәрне чакырып, аларга үз тәҗрибәләре белән уртаклашырга тәкъдим иттек. Максат татар теле укытучыларына бер кайчан да шул үсештән туктамаска, гел нинтер яңалык эзләргә, гел нинтер яңа алымнар эзләргә, яңа үтемле чаралар эзләргә, татар теле дәресләре тагын да кызыграк, тагын да нәтиҗәлерәк булсын дигән теләктә. Семинарда Казан мәктәпләреннән 280 татар теле укытучысы катнашты. Остазлар 11 лицее директоры Алмаз Нуретдин улы Хамидуллин, 11 лицейның татар теле укытучысы Гөлфия Илнур кызы Габдуллажанова, Иннополис мәктәбенең татар теле укытучысы Альвер Дамир улы Самигуллин, 7 номерлы мәктәп лицейның инглиз теле укытучысы Госман Сәлимҗан улы Гайнуллин, Канадада татар онлайн мәктәп оештыручы Алимә Сәләхетдиновалар чыгыш ясап, катнашучыларда зур кызыксыну уяттылар. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында без әлбәттә төрле проектлар, төрле башлангычлар Казан мэриясендә башладык. Һәм инде менә шушыларның берсе ул укытучылар өчен семинарлар ни өчен кирәк. Ниндидер кызыклы алымнар кертеп эшләүче укытучылар үзләренең тәҗрибәләре белән уртаклаша. Безнең төп максатыбыз укытучыларга яңа файдалы булган методикаларны, идеяларны алар безнең шул семинардан алып, үз мәктәпләренә килеп, безнең Казан балаларына кызыксындыручан татар теле дәресләрен бирсеннәр дип. Безнең татар теле һәм әдәбияты укытучыларыбыз өчен һөнәри осталыкларын алар арттырыр өчен бу тагын бер этәргеч булыр дип уйлыйм. Чөнки безнең татар теле укытучыларыбыз бик тырыш, бердәм, алар бу семинарларга менә бүген күреп торабыз, ничек бергәләп, актив катнашып киттеләр. Дөрестән дә яңаша оештырылган семинарлар бу. Проектның кураторы 11 лицейның татар теле укытучысы Рашат Нух улы Якупов. Проект туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы азагына кадәр дәвам итәчәк. Фәннүр Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.
Бүгін халқыбызның сүйеклі композиторы, актриса, жыршы Ғабдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Сара Гариф кызы Садыйкованың тууына 115 ел. Милли сәнгатебезнең йөзек кашы булган иҗаты хәле бай музыкаль мирас калдырды. Аның иҗади сәләте бик яшьтән ачыла. Талантлы кыз Мәскәү консерваториясендә укый. Бер үк вакытта Татар дәүләт музыкаль драма театрында беренче милли операларда катнаша. Халыкчан җырлар, романслар иҗат итә. Хәзер Татарстан радиосы фондында композиторның йөзләгән җыры саклана. Бүген Татарстан радиосында Сара Садыйкова иҗаты атналыгы игълан ителде. Якшәмбегә кадәр эфирда аның үзе, сәнгать осталары һәм үзешчәннәр башкаруында җырлары, романслары, опералардан өзекләр яңгырап торачак. Автор иҗатына багышланган тапшырулар да әзерләнә. Программабыздан дәвам итәбез. Хәзер актуаль әңгәмә кунагы белән таныштырыр вакыт җитте. Сүзне хезмәттәшем Айзилә Батырхановага бирәм. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Татар телен саклау һәм үстерү, балаларда туган телебезгә мәхәббәт уятуны максат итеп куйган Шаян ТВ балалар каналына 3 ел. Шушы вакыт аралыгында телеканал зур уңышларга иреште. Күптән түгел Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Шаян ТВ балалар каналы «Мин татар баласы» бәйгесен оештырды. Нәтиҗәләрне игълан итәргә һәм алдагы планнар турында сөйләшергә дип бүген студиябызга Шаян ТВ телеканалы башкарма директоры Рамиля Сахабетдинова килде. Исәнмесез, Рамиля Әхмәтзакировна? Хәерле көн, Айзилә, хәерле көн, кадерле тамашачыларыбыз. Әгәр дә милләтне көчле һәм бөек итеп күрәсең килсә, шул милләтнең баласы булуың белән горурлан дигән бер акыл иясе. Менә бәйгенең исеменнән күренгәнчә, «Мин татар баласы» дип горурланучылар саны күпме? Нәтиҗәләр сөендерерлекме? Әлбәттә, без менә безнең Шаян ТВ каналында төп максаты бит инде ул татар теленә мәхәббәт уяту һәм безне татар балалары карый. Татар балалары безнең каналны карап үсәләр һәм менә безнең «Мин татар баласы» дип бу бәйгегә исем бирүебез дә ул бердә гаҗәпләнерлек түгел, чөнки безнең республикабызда балалар «Мин татар баласы» дип үсәләр һәм без төрле милләтләр белән бергә дус, тату яшибез. Шуңа күрә инде бу бәйгенең төп максаты да ул безнең менә татар халык авыз иҗатына игътибар итү. Татар халык әкиятләрен, татар халык мәкалләрен, татар халык табышмакларын тагын бер кат искә төшерү. Һәм менә әлбәттә инде бу бәйгегә әзерләнер алдыннан балалар иң беренче халык авыз иҗатын өйрәнергә тиешләр иде. Аннары соң инде менә үзләренең иҗатларын алар рәсемгә төшерергә тиешләр иде һәм шулай ук кул эшләрендә. Әлбәттә инде менә без бу «Мин татар баласы» бәйгесен, республика күләм иҗади бәйгене без 1 июльдән Татарстан Республикасы каршындагы татар телен үстерү һәм саклау буенча комиссиясе белән бергә башлап җибәрдек. Әлбәттә инде башланганда без бик шикләнгән идек, чөнки кул эшләре буенча безнең өчен беренче бәйге без, чөнки бик озак еллар дәвамында инде җырлар, бию, безнең бит инде шундый сәнгатьле сөйләм буенча бәйгеләр, бәйгеләр оештырадыр идек, монда эшләр килерме икән, кул эшләре, ул бит бик җентекле, аны тырышып эшләргә кирәк. Аннары соң менә бу каян килде, без бер очрашуда Марат Готов улы Әхмәтов белән бер очрашуда ул безгә әйткән иде. Мин Мамадыш районында булып кайттым. Анда шундый зур күргәзмә ясаганнар, кул эшләреннән, рәсемнәреннән. Сез дә бу күләмне район күләмендә генә түгел, бу иҗади бәйгене республика күләмендә үткәрегез әле, әйдәгез әле дип безгә ул матди ярдәм итте һәм без аны шулай башлап җибәрдек. 1 июльдән башлап җибәрдек. Безгә 324 эш килде. Хәзер ул эшләрне әлбәттә без бит инде рәсем сәнгате буенча, шулай ук безнең сынлы сәнгать буенча без һөнәри белем бирүчеләргә игътибар иттек һәм безнең Казан шәһәренең халык сәнгате һөнәрчелеге техникумына мөрәҗәгать иттек. Аның җитәкчесе Рушания Кыяметдиновна Сәүбановага шундый тәкъдимне ул бик шатланып кабул итте һәм әйдәгез, бездә бит инде Татарстан Республикасының рәссамнар берлеге әгъзалары эшли, бездә профессионаллар
режиссерлар эшли. Һәм менә без жюри белән алардан инде без жюри булды. Без жюри белән бергә эшләдек. Үзебезнең өчен бик зур ачыш булды бу. Безгә Бөгелмә, Мамадыш, Сарман, Лаеш, Казан, шулай ук бик күп безнең бөтен республикабызның бөтен районнары кушылды. Һәм әлбәттә менә мин ата-аналарга да, балаларга да, укытучыларга да рәхмәт белдерәм. Шушы кыска вакыт эчендә безгә 324 эш килде. Без аннан 40 эшне сайлап алдык. Һәм әйтеп китергә кирәк әле яшь үзенчәлекләрендә. Чөнки без бит инде бөтенсен бергә бәяли алмыйбыз. Безнең монда 4 номинация булды. Бу рәсем буенча 7-10 яшьлекләр, шулай ук рәсем буенча 11 һәм 15 яшькә кадәрле булды. Ә кул эшләре буенча инде безнең шулай ук 7-10 һәм 11 һәм 15 яшькә кадәрле балалар шушы номинацияларда көч сынаштылар. Һәм менә бу 40 эш чыкты онлайнга Шаян ТВ сайтында барды улаймы. Онлайнда бик күп тамашачылар безгә ярдәм иттеләр. Алар да иң яхшы эшләрне сайлап алырга ярдәм иттеләр. Һәм нәрсәгә безгә шундый кызыклы эшләр китте, менә ул 40 эштән 20 эшне сайлап алу бик авыр булды. Чөнки һәрбер эш үзе бер уникаль очрак дип әйтсәм дә ялгыш булмас. Менә алыйк әле безнең табышмакларны гына ничек ясаганнар. Алар аны уен рәвешенә ясаганнар. Анда рәсеме бар, ашасын тактадан ясаганнар инде алар аны, һәм аның табышмакны дөрес ашасың син юкмы? Мәсәлән, теге фантазиясе бик көчле, кәбестәне алар ничек ясаганнар рәсемне. Менә гади генә рәсем ясарга була бит, нәме? Алар аны ясаганнар, менә 1000 кат тун кигән. Бу нәрсә була инде дип индеме? Әлбәттә 1000 кат тун кигәч инде ул кәбестә икән. Бу методик ярдәмлек тә булып торала киләчәктә. 28 октябрь көнендә күп телле мәктәпләр, Адымнар Казан мәктәбендә бик зур күргәзмә оештырдык һәм ябылу тантанасына Бөгелмә, Мөслим, шундый ерак районнардан килгәннәр балалар, Мамадыштан, аларны біз бик зурлап, сәхнәгә чакырып, аларны бүләкләдек. Шулай ук безнең Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Гытыф улы Әхмәтов үзе килде. Аннары Татарстан Дәүләт Советының фән һәм мәгариф комиссиясе рәисе Айрат Ринат улы Зарипов килделәр. Алар балаларны котладылар. Аннарысын үзләренең күргәзмәне дә балаларга бик ошады. Үзләренең эшләрен күргәзмәдә күрделәр. Без бит инде өйрәнгән, безнең шундый зур рәсемнәр килә дә, алар күргәзмәләренә җирибез. Ә балалар үзләренең эшләрен күргәзмәдә күрделәр. Һәм әлбәттә аларда мин татар баласы дигән горурлык туа инде, чөнки алар шул бәйгедә катнаштылар. Шул бәйгенең өйрәнеп килгәннәр, бөтен халык авыз иҗатында, әйме. Бу ике баскычлы дип әйтәсем килә, чөнки беренчесе бит инде үзебезнең татар мәдәниятын, татар халкының мирасын өйрәнделәр һәм шуны иҗат итеп үзләре күрделәр дә. Һәм алар гына түгел, без дә күрдек. Һәм менә шушы күргәзмәләр безнең дәвамлы булачак. Әлегә ул безнең Адымнар Казан мәктәбендә була. Аннары ул безнең Адымнар Актаныш мәктәбенә китәчәк күргәзмә булып, шулай ук Адымнар Чаллы, Адымнар Алабуга дигән мәктәпләрдә ул безнең инде булачак. Шундый зур күргәзмә, аны балалар таныша ала һәм иң мөһиме, шушы районнардан кемнәр җиңгән, менә шул мәктәпләрдә дә шушы күргәзмә эшләячәк. Менә бит. Никадәр зур уңыш, чынлап та. Димәк инде бәйге үз алдына куйган максатка иреште дип 100% әйтә алабыз. Әлбәттә инде, менә мин хәзер безгә шундый рәхмәт хатлары язалар. Безнең шундый балаларыбызны зурладыгыз. Без бит инде өйрәнгән җыр, бию буенча гына сәхнәгә чыгарып котларга. Булар инде шундый эшләрен күрсәтә алдар һәм үзләрен дә күрсәтә алдар. Мин аннары Айзилә нәрсә әйтәсем килә, менә безнең бит инде шундый сынлы сәнгать буенча да бөтен дөньяга танылган Бакый Урманчы бараймы, Харис Якупов бар. Бик күп безнең бит инде Лутфулла Фаттаховлар бар. Безнең рәссамнарыбыз бар. Менә яшь буын килә, яшь буын үсә. Без аларны күреп үстерергә тиеш һәм безгә инде менә Марат Гытыф улы безгә шул бәйгене ышанып тапшырды икән. Без аны киләчәктә дә тагын зурайтып, тагын да эштәлеклерәк эшләмәкче булабыз. Чөнки әле беренче тапкыр гына эшләдек һәм безнең киләчәктә Бакый Урманчылар да килеп чыгар дип уйлыйм. Аннарысын менә гаилә кыйммәтләре бүген бик бит инде актуаль. Бу рәсемнәрне ясаганда, бу кул эшләрен ясаганда, әлбәттә әтиәннәр читтә калмагандыр, алар бергә эшләгәннәрдер, ләкин менә безнең жюри, безнең инде анда гаилә берләшә дигән сүз. Гаиләдә берләшә дигән, әйме, аннарысын менә безнең жюри рәисе, ул безнең инде рәссамнар, Татарстан рәссамнар берлеге әгъзасы, ул Мансур
Бакиров, аннарысын біздің бик танылған ол енді ұстаз өзі Ризде Юсупова. Менә шундай бик көп жюрилар белән алар таныштылар менә шушы нидә бәйгедә һәм аларга һәрберсенең үзенең үзенчәлекләрен алар аңлаттылар. Без үзебездә бик күп нәрсәгә өйрәндек, чөнки кул эшләрен бит аны бөтенсе дә булдыра алмый. Анасы бит алга таба һөнәр сайлаганда да димәк иналар бу техникумга Төгөн ишки бәйтен, имтиханнарсыз да кіріп кете ала деген сөз. Әлбәттә, менә бик яхшы идея бирде. Айзилә киләчәктә менә аны да кертергә кирәк, чөнки кайбер балалар бит әле районнардан, авыллардан без килделәр, бик күп авыллардан балалар катнашканнар иде. Һәм алар бит әле белмиләр, кая укырга, кая бу һөнәргә белемне кая алырга икәнлегенә бәлки белмиләрдер, күбесе. Без менә шушы жюрилар аркылы, шушы бәйгеләр аркылы балаларга не бирергә тиеш, юнәлеш күрсәтергә тиеш, һөнәр сайлаганда да менә бик үзенчәлекле бәйге бу. Шунда зур эш башкаргансыз. Һәм шундай дәрәҗәгә кирәк, Шаян ТВ балалар каналы ул бит инде яшьтән үк милли үзаңны тәрбияләүдә. Әнә шул милли горурлык хисе, ягъни мин татар баласы дигән менә шушы хисне уятуда әйтеп бетергесез зур эш алып бара. Һәм тиздән инде без инде аны әйтеп үттек, сезгә 3 яшь була, анда да зурлап әзерләнәсездер. Әлбәттә инде менә 3 ел элек, бу 2018 елның 12 ноябрендә Татарстан Республикасы президенты идеясы һәм ярдәме белән Шаян ТВ каналы ачылып китте. Ул безгә үзе килде. Рөстәм Нургали улы балалар белән ул бит инде хәзер гел тыгыз элемтәдә Шаян ТВ эшли башлагач та безгә килде. Безнең хезмәтебезне бик бәяләде. Инде без аңа бик рәхмәтлебез. Әлбәттә, менә шундый җитәкчеләр булганда, менә шундый безгә шундый ярдәм булганда, без үзебезнең татарлыгыбызны тагын да күтәрәчәкбез. Һәм 9 ноябрь көнне безнең филармониядә булачак бик зур бәйрәм. Без анда безнең балачак җыры дигән проект безнең бар. Без инде аны январь аеннан бирле эшлибез. Балачак җыры проектында безнең Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен үстерү һәм саклау комиссиясе белән бергә эшлибез. Без анда балалар җырларын, авторларын табабыз. Анараларга аранжировкалар эшләттек, анарсын клиплар эшләттек. Хәзер менә тәкъдим итү кичәсе булачак 9 ноябрь көнне. Без комиссия белән бик тыгыз элемтәдә эшлибез. Бик безгә ошый, чөнки алар безгә матди ярдәм генә түгел, бөтен яктан да киңәшләре белән ярдәм итеп торалар, чөнки киңәшле эш таркалмас дибез инде. Бик матур фикерләр, бик зур рәхмәт, Рамил Әхмәт Закировна, әлбәттә инде эшегез гөрләп барсын дигән теләктә калабыз. Мин хөрмәтле телевизор караучылар, сезне кабаттан Гөлназ Ибраһимовага бирәм. Созвездие йолдызлык арт-резиденциясе Пушкин картасына ия булучылар өчен үз мөмкинлекләрен ача. Ничек итеп бу хакта киләсе репортажда. Төсле утлар балкышыннан, сәхнәдә артистлар күренүдән башлап, Пушкин, Фет, Тургенев әсәрләре буенча сәгать ярымлык сәяхәт башлана. Ул рус әдәбиятының алтын чорын чагылдыра. Артистлар чыгышы белән бергә рус рәссамнарының картиналары җыелмасы тәкъдим ителә. Аны видеомонтажерлар һәм режиссерлар командасы төзегән. Важно для меня как артиста, чтобы артист буларак минем өчен кешеләрнең, безнең тамашачыларның, гомумән илнең мәдәни яктан белемле булуы мөһим. Мәдәният бу сүзгә барысы да кергән. Тәрбиядә, фикерләүдә, җәмгыятьтәге хәлдә, төрле темаларга аралашуда. Шуңа күрә без классик шигърият кичәсе оештырдык. Созвездие йолдызлык арт-резиденциясе беренче тапкыр Пушкин картасы буенча спектакльне башлап ачып җибәрде. Кичәгә Киров районы мәктәпләре укытучылары һәм укучыларын чакырдылар. Алар спектакль турында үзләренең фикерләре белән уртаклаштылар. То, что начал этот механизм работать. Бу механизмның эшли башлавы милләтнең рухи сәламәтлегенә бик зур ярдәм. Балаларга рухи яктан саф, якты сәнгатьне күрү, аңа тартылу мөмкинлеге бирелә. 3000 сум балансы булган Пушкин картасы Татарстанның кайбер мәдәни учрежденияларына бару мөмкинлеген бирә. Ноябрьдән бу исемлеккә арт-резиденцияда өстәлә. Айзилә Батырханова, Диана Дасаева, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Хөрмәтле телевизор караучылар, коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Без сезнең белән саубуллашабыз. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итәр. Бездән аерылмагыз.